bizde bugün iki bek kızıksınışan yigit Rüstem hem Ayrat. Şulay bit. Selam yigitler. İsemsiz. Aydagizleri, o'zingiz turuna söylengizler. Rüstem, söz sana. Men Hadiyev Rustam, men 13-chi gimnaziyaning 6-sinfida o'qiyman. Men kichkinadan sam bilan shug'ullanaman. Men turli yarışlarga yurayman. Men yaratgan darslar tatar tili, adabiyot ham matematika. Bek yaxshi, matematika fanini bek yaratqach, demak sen matematika өлкәсендәге so'rovlar yengil bo'lar. Shulay bit? Iya. Ярый, biz buna ishonib qolamiz. Ayrat bizning mingrak yigit ekan. Men Ayrat Hakimov, 7-chi sinf o'quvchisi. Men 34-chi maktabында bilim alam. Men ingliz tilin, tatar tilin, matematikani yaratam. İngliz tilini yaratkaç, men ingliz tilin tügərəginə yürüyüm. Yüzürgə də yaratam, basseynға yürüyüm. Demək, bek keng qırılı şəxslərsiniz bizning. İkiniz də matematikani yaratasınız. Iya. Belki biz bugün sizga matematika өлкәсендә so'rovlar hazırlaganbizdir. Aydagiz, o'yinni boshlayq. Siz hazırmı? Hazır. O'yinda haramlashmasga, ko'tarinki ruhda do'stlarcha olib borarga rizarman. Riza. Aydagiz, boshlaymiz. Bu turda qatnашучыларга барлыгы 3 сорау бирелә. Һәр сорауга җавап варианты тәкъдим ителә. Сез исә әлеге вариантлар арасыннан дөресен сайлап алырга тиеш буласыз. Җавапларыгызны үзегез үк бәялисез. Моның өчен сезгә 0 балдан алып 10 балга кадәр сайлау мөмкинлеге була. Җавап дөрес булган очракта бал катнашучы файдасына күчә. Дөрес булмаса бал алына. Әгәр барысы да аңлашыла икән, димәк, уенның төп өлешен башлыйбыз. Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Birinchi turni, birinchi so'rovini o'qim ig'tibor. Il ismi bilan birday bo'lgan boshqala shahar. Birinchi bo'lib Ayrat javob berar. Demak, Ayrat necha ball bilan bayalaysan bu so'rovga javobingni? 5 ball beriga hazırsan, yarayı. Rüstem sen? 10 ball. Demek sen boshqalar ham illarni bek yaxshi bilasan. Iya. Buni hozir sanab qararmiz. Demek, il ismi bilan birday bo'lgan boshqalar shahar. Baku, Minsk, Budapest, Rim, Mexiko, Singapur. Ayrat, sen javob berga hazırmı? Yo'q hali. O'ylarga kerak. Iya. Aydali birgalab o'ylaymiz. Baku ol Azerbaycan boshqalasi. Minsk ol Belarus boshqalasi. Budapest ol Vietnam. Rüstem sen necha bo'lsa Budapest? Vengriya boshqalasi. Vengriya boshqalasi, Rim ol Italiya boshqalasi. Mexiko ol Meksikaning boshqalasi. Singapur ol Singapurning boshqalasi. Demak sening javobing? Singapur. Singapur deb o'ylaysiz. Rüstem necha bo'lgan ekan? Menimda Singapur. Yaraydi. Ayratda, Rüstemda bek javob berdilar. Ballar o'zingizga bular yigitlar. Afarin, shunday ko'tarinki ruhda o'yinni davom etamiz. Ikkinchi so'rovga ko'chamiz. Tatariston bilan chektash өлкәне atarga kerak sizga hozir. Rüstem bu so'rovga birinchi bo'lib sen javob berajeksin. Shunga ko'ra sendan so'rayman. Necha ball bilan bayalaysan? 7. Ayrat sen necha ball berga hozir? 8. Yuqori ballar qo'ydingiz yigitlar, o'ngishlar tilayman. Tatariston bilan chektash өлкә. Javob variantlarini taqdim etam. Kirov, Vladimir, Ivanovo, Shilaba, Svertlov, Perm. Rüstem, javob berga hazırmısın? Iya. Necha o'ylaysan? Kirov. Ayrat necha Мен o'ylaysan? шулай ойлайм. Demak, Kirov Татарстанның чекташ өлкә. bek yaxshi. Tatariston tunyoqdan Kirov өлкәсе bilan chektash. Afarin yigitlar, ballar o'zlaringizga bo'ladi. Davom etamiz. 3-chi so'rov. Lira epik turiga kirgan janr. Demak, bu bizning adabiyotga ko'proq qog'lar. Ayrat, sendan so'rayman. Necha ball bilan bayalaysan bu so'rovga javobingni? 6. Rüstem? Menda 6. Senda 6. 6 ball berilgan hozir bizning yigitlar.
лира-эпик түргә кергән жанр. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Әкият, хикәя, баллада, повесть, комедия, роман. Айрат, син җавап бирергә әзерме? Әйе, әзер. Димәк, Баллада ул лира-эпик жанрга керә. ярый, җавабыңны кабул иттем. Ә Рөстәм ничек уйлый? Мин дә баллада дип уйлыйм. Син аны Айрат әйткәнгә шулай дип уйлыйсың. Юк, үзем беләм. Үзең беләсең. Ярый. Хәзер без сезнең җавабыгыз дөресме, юкмы икән тикшерербез. Игътибар, дөрес җавап. Баллада лира-эпик поэзияның хикәйләү характерындагы бер төре. Балладага сюжетлы хас, аның үзәгенә драматик, фантастик хәлләр, гадәттән тыш вакыйгалар салына. Күп кенә балладалар тарихи фактларга, легендаларга, риваятләргә нигезләнә. Котлыйм сезне, җавапларыгыз дөрес. Беренче турга нәтиҗә ясап шуны әйтәсез ки, безнең Рөстәм 23 балл туплады, ә Айрат әлегә 19 балл. Ләкин борчылырга урын юк, әле турлар бик күп, дәвам итәбез уенны. Сөйләштекме? Әйе. Икенче турга керәбез. Егетләр, акылбаты тапшыруны икенче турына аяк атлыйбыз һәм егетләр сездән сорыйм әле, киләчәктә кем булырга хыялланасыз, нинди уку йортына керергә планлаштырасыз? Рөстәм, син Мине программист буласы килә. ни өчен шундый һөнәр сайладың? Миңа программалар ясарга ошый. Айрат, син киләчәктә кем булырга? Мин төзүче булып киләм. Төзүче буласың Әйе, килә. чөнки минем әти, дәвәни төзүче. Менә бит ишек, димәк сездә төзүчеләр нәселе. Әйе. Егетләр, мин сезгә уңышлар телим. Хыялларыгыз тормышка ашсын. Инде икенче турны башлыйбыз. Икенче турның кагыйдәсе булайрак. Бу турда сезгә бирем бирелә һәм җавапларны дөрес тәртиптә төзергә кирәк булачак. Ярар. Димәк, биремне укыйм. Килешләрне тәртип буенча урнаштырыгыз. Килешләрне беләбезме? Әйе. Әйе. Димәк, беренче булып безнең сорауга җавап бирәчәк Рөстәм. Шуңа ничә балл белән бәялисең бу сорауга? 10. Бик яхшы белән дип уйлыйсың. Айрат, син Мин дә 10 балл биргәнсең. Әйе. Ярый, сөйләштек. Җавап вариантларын тыңлыйбыз, килешләрне тәртип буенча урнаштырабыз. Иялек килеше, баш килеш, юнәлеш килеше, чыгыш килеше, урын вакыт килеше, төшем килеше. Рөстәм, син җавап биргәнсеңме? Әйе. Әйдә, беренче. Баш килеш, Әйе, иялек килеше, әйе, юнәлеш килеше, әйе, төшем килеше, әйе, чыгыш килеше, әйе, урын вакыт килеше. әйе. Җавабыңны кабул иттем. Дөресме, юкмы икәнен без аны хәзер белербез. Һәм Айратның җавабын тыңлыйбыз. Баш килеше, иялек килеше, юнәлеш килеше, төшем килеше, чыгыш килеше, урын вакыт килеше. Афәрин, егетләр, икегезгә дә 10 балл. Бик дөрес. Егетләр, афәрин, уен буенча сезнең фикерләрегез нинди? Миңа кызык, бик җайлы, Җиңел пока. җиңелия. Әйе. Миңа бик ошады. Өченче турны да уйныйбызмы? Әйе, уйнайбыз. Димәк, артык җавап вариантын дөрес булмаганны сайлыйбыз. Беренче сорауны укыйм, Айрат, игътибар белән тыңла, беренче булып син җавап бирәсең. Күчмә кошлар. Айрат, ничә балл белән бәялисең бу сорауга җавабыңны? 7. 7. Рөстәм, син? 5 балл. 5 балл белән. Ярый. Димәк, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Күчмә кошлар: карлыгач, торна, сыерчык, беслек, тургай, сандугач. Айрат, син җавап бирергә әзерме? Әйдәле. Сандугач. Синеңчә, сандугач күчмә кошларга керми. Әйе. Без артык җавап вариантын эзлибез. Ярый, сөйләштек. Рөстәм ничек уйлый? Беснәк. Беснәк күчмә кошлар рәтенә керми дип саныйсың. Әйе. Карлыгач, торна, сыерчык, тургай, хәтта сандугач та барысы да күчмә кошлар. Ә менә беснәк бу безнең якларда кала, күчмә кош түгел.
Шуңа күрә бу сорауга Рөстәм дөрес җавап бирде. Айрат, кәефеңне төшермә. Әле бит берничә сорау калды һәм тагын бер тур бар. Дәвам итәбез. Таулар. Рөстәм, бу сорауга җавапны ничә балл белән бәялисең? 7. 7. Бик яхшы, 7 балл ятабыз. Рөстәм, Айрат ничә балл бирә? 8. 8. Димәк, син тауларны яхшы беләсең. Әйе. Искәртеп узам, без артык дөрес булмаган җавап вариантын сайлыйбыз. Таулар: Эверест, Эльбрус, Памир, Кордильер, Тибет һәм Темза. Рөстәм, син җавап бирергә әзерме? Темза. Темза нәрсә? Тау түгел. Тау түгел. Нәрсә икәнен әйтә аласыңмы? Юк. Яхшы. Җавабыңны кабул иттем. Айрат ничә була икән? Мин дә шулай уйлыйм. Темза дип уйлыйсың. Әйе. Башкалары тау дип уйлыйсыз. Әйе. Әйе. Дөрес җавап чыннан да Темза, чөнки ул тау түгел, елга. Афәрин, егетләр, дәвам итәбез. 3нче сорау, менә математика өлкәсеннән. Хәзер инде сез әйбәтләп белергә тиеш. Авыр сулап куйды безнең Айрат, ни өчен? Син бит математиканы яхшы беләм дидең. Мин аны яратам. Яхшы белмим. Әйе. Ярый, бик шаян егетләрдә булып чыктыгыз әле сез. Гамәлләрнең җавабы 10-га тигез. Беренче булып Айрат җавап бирәчәк. Шуңа күрә ничә балл белән бәялисең? 6. Мин 8 балл. 8 балл бирәсең. Ярый. Киттек. Тамыр асты 100. 100дән тамыр асты. 5 тапкыр 2. 7 алам 66. 10 бүләм 1. 12 алам 3. 5 ушан 5. Гамәлләрнең җавабы 10-га тигез. Искәртеп узам, без артык дөрес булмаган җавап варианты сайлыйбыз. Айрат, син җавап бирергә әзерме? Әйе, әзер. Әйе. 12дән 3. Ул 10 түгел. 10 түгел, ничә? 9. Син 9 дип уйлыйсың. Әйе. Рөстәм, безнең ничек дип Мин дә уйлыйсың? 12дән 3 дөрес түгел дип уйлыйм. Чөнки 9 булганда. Сез яхшылап уйладыңызмы? Әйе. Калькулятор кирәкме? Юк. Бәлки башка варианттыр. Юк. 100% Әйе. беләсез. Мин сезнең бәхәсләшәм, чөнки чыннан да 12дән 3-не алгач 9 була һәм башка гамәлләрнең җавабы 10-га тигез. Бик дөрес җавап варианты сайладыгыз. Афәрин, егетләр. Сезнең белән уен бик күңелле, чыннан да. Бераз гына киеренкелекне төшерсә, 4нче уен тагын да кызыграк булачак. Егетләр, игътибар, 4нче турны башлыйбыз. 4нче турда мин сезгә сораулар укыйм, сез тиз арада җавап бирергә тиеш. Әгәр дә инде сорауга җавапны белмисез икән, алга таба дип әйтәсез яки белмим дип әйтәсез. Ярар. Ярар. Игътибар белән сорауларны тыңлагыз. Сораулар бик җиңел. Рөстәм, син әзерме? Әзер. Яз көне кайсы агачның суын җыеп эчәләр? Каеннан. Дөрес. 1-нең квадраты ничәгә тигез? 1-гә. Дөрес. Казан метрополитены ничәнче елда ачылды? Белмим. Петр I кайсы ил патшасы булган? Россия. Яфраклы агачлар һәм ылыслы агачлар бергә үскән урман ничек атала? Татарча белмим. Русча? Смешанные леса. Дөрес, катнаш. Россиянең кайсы шәһәре Нева елгасы буенда урнашкан? Нева елгасы буенда нинди шәһәр урнашкан? Белмим. Лампа түгел яктырта, мич түгел җылыта. Лампа түгел яктырта, мич түгел җылыта. Свеча. Юк. Күбәләк нәрсә белән туклана? Белмим. Мәгънәләре охшаш булган сүзләр ничек атала? Мәгънәләре охшаш. Оныттым. Агачлар нинди газ булып чыгара? Кислород. Дөрес. Айрат. Ничек хәлләр? Әйбәт. Син 4нче турга әзерме? Әйе. Әзер. Сораулар укыйм, синнән җавап. Узак уйлап тормыйбыз, җавап бирәбез.
Сөйләштекме? Сөйлештік. Башландык. Агачлар кайчан яфрак яра? Көзін. 10-ны 2-гә бүлгәч җавап ничә була? 5. Казан шәһәренең ничә еллык тарихы бар? Білмейм. Наполеон Бонапарт кайсы ил императоры булган? Италияның Җирнең һава сүрүе. атмосфера. Дөрес. Уфа шәһәре кайсы республиканың баш каласы? Башкортстан. Су түгел сыек, кар түгел ак. Білмейм. Чәчәкләрдән бал җыючы бөҗәк. Бал корты. Ялгызлык исемнәр җөмлә уртасында нинди хәрефтән языла? Баш хәрефтән языла. Нарат яфрагы ничек атала? Білмейм. Җавапларыгызны кабул иттем, егетләр. Искәртеп узам, бу уенда җиңүче дә, җиңелүче дә юк, чөнки без сезнең индивидуаль очколарыгыз өчен уйнатабыз. Шулай итеп, безнең Рөстәмнең 58 очко, Айратның 41 очко булды барлыгы. Алга таба без сезнең очрашабызмы, очрашмыйбызмы әлегә белмибез, чөнки башка уеннарда нәтиҗәләргә карарбыз, яме? Уен турында сезнең фикерләрегез, нәтиҗәләрегез. Рөстәм, синнән башлыйк. Миңа монда бик ошады. Монда кайбер сорауларда белмәгәннәрне ялгыш әйттем. Белмәгәннәрне белдем. Бу уен миңа бик ошады. Бу уен бик файдалы. Миңа укырга кирәк. Чөнки мин белмәдем. Нәрсә белмәдең, әйт әле. Нарат яфрагы. Алласылау. Бәйгенең турнир таблицасына күз салык. Киләсе тапшыруларда катнашучыларның нәтиҗәләре билгеле булгач, бу таблица үзгәрәчәк. Әлегә Рөстәм алда бара. Киләсе батлда очрашканга кадәр.